Атлантик океан. Дуслар, бу океанның исеме каян килеп чыккан дип сорасагыз, моңа төгәл җавап табу кыен булыр. Күпләр Атлантик океан борынгы Титан Атлант хөрмәтенә шулай аталган дип саный. Һәм бу иң киң таралган җавап. Атлантик океанда гына очрый ала торган үзенчәлекле әйберләр, аңа кагылышлы кызыклы фактлар бик күп. Шуларның берничәсе белән безне Зак исемле акула таныштырыр. Birinchi fakt. Зурлыгы буенча океаннар арасында ул икенче урында. Алай гына да түгел. Тектоник хәрәкәтләр аркасында ул елдан-ел киңәя. Икенче факт. Океанның төньягында җир шарындагы иң зур утрау Гренландия урнашкан. Өченче факт. Атлантик океан уртасындагы Саргас диңгезенең ярлары юк. Һәм ул бары тик океан агымнары белән генә шикләнгән. Җир йөзендә ул шундый бердән-бер диңгез. Дүртенче факт. Гольфстрим агымы. Бу Атлантик океан аша үтүче җылы диңгез агымы. Менә шундый ул без белгән һәм белмәгән Атлантик океан. Ә андый кызыклы урыннар, шаккаткыч әйберләр дөньяда бик күп. Дуслар, әйдәгез алар белән бергәләп танышыйк.